Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы бүгенге көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырамын. Бүгінгі күндә 7 В классында безнең карантинга ябылды. Чаллыда дуңгыз гриппы белән авыручылар арта, карантинга ябылган мәктәпләр бар. Иимдә ачсам ишегемне пар тора, капкайнар парлар, идәннәр җеп-җүеш. Бер генә түгел, берничә тапкыр күршеләр фатирны су бастыра. Мондый очракта нишләргә, кемнән ярдәм сорарга? Хәбәрчебез ачыклады. Бүген бөтен дөньяда яман шишкә каршы көрәш көне билгеләнә. Чаллы онкологлары авыруга каршы активмы? Чаллыда созвездие йолдызлык бәйгесенең зона туры башланды. 1000-нән артык сәләтле бала арасыннан финалга кемнәр үтәр? Дуңгыз гриппы белән авыручылар саны 44-кә җитте. Бүгенге көндә 11 шәһәрдәшебез йогышлы авырлар хастаханәсендә дәвалана. Баш табиб сүзләренә караганда, авыр хәлдәге пациентлар юк. Исегезгә төшерәм, кичә без дуңгыз гриппы диагнозының 2 йөкле ханымга да куелу турында сөйләгән идек. Хастаханәдә әйтүләренчә, алар инде атна ахырында өйләренә кайтырга җыена. Әмма Чаллы мәктәпләре арасында карантинга ябылучылары бар. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Зәп бистәсендә урнашкан 4-нче мәктәптә 7-нче В сыйныфы укучылары дәресләрдә юк. Сыйныфта карантин. Бирдә укучыларның 20% авырый. Нигездә кискен сулыш юллары авырулары белән. Шәһәрнең главный санитарный врачының хаты нигезендә 20%-тан балалар артып китсә, ширләүчеләр бу карантинга ябыла. Шуңа күрә инде безнең мәктәп буенча тулаем алганда көне-көне белән үзгәрә, 11%-тан 16-15%-га хәтле уйный. Шуңа күрә бөтен мәктәптә ябылган мәгънә күрмибез. Бу класста күбрәк булу сәбәпле без яптык. Мәктәпләрдә профилактика чараларын көчәйтү турында бер атна элек Мәгариф идарәсенең махсус карары дөнья күрде. Сыйныф бүлмәләре көн саен җилләтелә, суган сарымсак турап куела. Шәфкать туташлары балаларны даими тикшереп тора. Авыру билгеләре сизелү белән укучыларны педиатрга мөрәҗәгать итәргә кушып, өйләренә кайтарып җибәрәләр. Мәктәптә генә түгел, профилактиканы өйдә дә дәвам итү мөһим. Дома чеснок, побольше питья. Өйдә дә сарымсаклар турап куярга киңәш итәбез, күбрәк сыйыклык кулланырга, әйтик мүк җиләге, облепиха морслары, кура җиләге щеләре, С витаминына бай җиләк җимеш күбрәк ашарга, саф һавада ешрак йөрергә тырышыгыз. 4-нче мәктәптән тыш 6-нчы мәктәптә дә өлешчә карантин. Бу чара беренче чиратта авыруны таратмау өчен кулланыла. Балалар программаны үзләштерми калмаячак. Бу укытучылар контролендә дип белдерделәр мәктәпләрдә. Карантин кайчанга кадәр дәвам итәр, бу исә авыручылар саны кимүгә бәйле. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Газ бистәсенең 3-нче комплекста яшәүчеләрне су басты. Әлеге вакыйгада шәһәрдәшләр күршеләрен гаепли. Бирдә яшәүчеләр арасында конфликт берничә ел дәвамында бара. Шунда йортта бер фатирны тәүлекләп арендага тапшыралар. Узган ел вакытлыча яшәүчеләр гаебе белән янгында чыккан. Күршедә фатир арендалап торучылар комачауласа нәрсә эшләргә? Хәбәрчебез ачыклады. Я сегодня пришла с суточного дежурства. В перинатальном центре работаю. Полы мокрые, затопление произошло. Идәндә коры урын юк. Әнисә Вәлиева төнге сменада эштә була. Кайтуына фатирын су басканны күреп шаккатта. Төнге сменадан кайткач, көне буе чиләк һәм чүпрәкләр күтәреп йөрергә туры килә ди фатир хуҗасы. Иимдә ачсам ишегемне пар тора, капкайнар парлар, идәннәр җеп-җүеш. Спальнядагы коверлар инде, лыш, су, сыгырлык. Күршеләремә керсәм, 10-нчы квартирада безнең потоп булган икән, 4-нче этаждан. Вот такой вот результат после потопа с 4-го этажа. Арендага тапшырыла торган фатирда турба шартлы 3 катлы су баса. Турбадан кайнар су ага җиһазлар парлана, электр чыбыкларына зыян килә. Вакытлыча торучы квартирантлар аркасында без гел зыян күрәбез ди 3А 33 йортында яшәүчеләр. Узган ел янгын чыккан, ремонт ясап бетергәч кенә су баскан. Арендага тапшырылучы фатир хуҗасын бирдә яшәүчеләр күргәнебез дә юк диләр. Әмма телефон номерын беләләр. Хуҗа белән аралашкач та хәлгә ачыклык кертеп булмады. Вы сказали, что вы рожаете в Ростове. Муж сказал, нет, она в Челнах, она на работе. Мы не поняли, вы рожаете в Ростове в данном моменте или находитесь в городе Набережные Челны на работе? Я туда-сюда езжу. Арендага тапшырыла торган фатирда яшәүчеләр комачауласа нәрсә эшләргә? Идарә итү оешмасында салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Сдавать жилье. Фатирны арендага тапшыручы керем ала, алар моның өчен салым түләргә тиеш. Торак кодексында фатир өчен аның хуҗасы җавап бирә дип язылган.
Закон негізінде фатир хуҗасы арендаға бирүдән кергән табышның 13%-ын дәүләткә түләргә тиеш. Шәһәрдәшләр салым инспекциясына хәбәр итсә, бәлки күршеләре законсыз кәсеп итүен ташлар. Әгәр проблемалы фатир хуҗасы салым түләп кагыйдә бозмыйча эшмәкәрлек алып барса, бу очракта шәһәрдәшләргә мондый күрше белән көрәшүнең икенче ысулларын эзләргә туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Бигеш аэропортында Санкт-Петербургка яңа авиарейс ачылды. Түбән Камадан төньяк башкалага очыш сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә 5:40 минутта башкарыла. Барып җитү вакыты иртәнге 8-дә. Санкт-Петербургтан Түбән Камага шулай ук атнага 2 тапкыр дүшәмбе һәм чәршәмбе көннәрендә очарга мөмкин. Китү вакыты 19:40 минутта. Килеп җитү кичке сәгать 10-да. Сокчылыкка Чаллыда өйрәтәләр. 25 февральдә КФУның инженеринг үзәгендә сокчыл җитештерү буенча республика семинары узачак. Шәһәрдә инде 6-7 ел дәвамында экономияле җитештерү проекты гамәлгә ашырыла. 19 предприятие әлеге принципларны үз эшендә куллана. Әйтик, КамАЗда сокчыл җитештерү буенча зур эш алып барыла. Бирдә газ ягулыгына эшләүче йөк машиналары ясыйлар. Нәтиҗәләр дә бар. Хәзер экономияле җитештерү программасы социаль объектларда да кулланылачак. Семинар 2 көн дәвам итәчәк. Мы, если сегодня работаем по малому и среднему бизнесу, Сакчыл җитештерү бүген күбрәк кеше һәм урта бизнеста еш кулланылса, хәзер социаль өлкәдә дә булырга тиеш. Моңа балалар бакчалары, хастаханәләр, мәктәпләр керә. Моның өчен без Мәскәүдән белгечләр чакырттык. Алар төзелеш өлкәсендә сакчыл җитештерү принцибы турында сөйләячәк. Новосибирскидан килгән белгеч сәламәтлек өлкәсендә тәҗрибә белән уртаклашачак. один из главных врачей. Тагын бер очрашу март аена планлаштырылган КАМА сәнәгать форумы инде 12-нче тапкыр уздырыла. Ул 2 этаптан тора. Әлеге чарада илнең төрле төбәкләреннән бизнес вәкилләре катнашачак. Форумның төп максаты җирле җитештерүчеләрнең продукциясын алга чыгару. Семинарларның берсендә энергияны янга калдыру технологияләре хакында сүз алып барылачак. Наил Мәхдиев күрсәтмәсе буенча форумда диодлы лампалар ясаучы 3 оешманы билгеләргә тиешләр. Ә Чаллыда аларның саны 10-га якын. 3 көн дәвамында кемнең яктырткычлары яхшырак булуны сынаячаклар. Җиңүчеләр исә продукциялары социаль объектларга куелачак. Кризис шартларында дәүләттән мондый заказ алу бик мөһим. Бүген бөтен дөньяда яман шишкә каршы көрәш көне билгеләнә. Чаллы онкологлары ауруга каршы активмы? Чаллыда созвездие йолдызлык бәйгесенең зона туры башланды. 1000-нән артык сәләтле бала арасыннан финалга кемнәр үтәр? Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов бездә кунакта. 7 Менделеевскида, 8 Алабугада, 9-10 март көнне Яршаллы Сарасадыковы исемендәге концертлар залында. Открылся новый современный клуб единоборств. Набираем группы для занятия в секции бокса и кикбоксинга от 7 лет. По адресу город Набережные Челны, проспект Мира, 904А. Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование. Пош-сервис, Московский проспект 160А, 52 комплекс. Телефон 911-611. Сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Бүген бөтен дөньяда яман шишкә каршы көрәш көне билгеләнә. Статистика куандырмый, Чаллы Россиядә авыручылар саны буенча 1-нче урында тора. Нигездә авыру 50-70 яшьлекләрне аяктан йыга. Бүгенгә чараттан котылу чарасы табылмаган. Шулай да табиблар әйтүенчә, авыру башлангыч чорда ук ачыкланган очракта кешене тулысынча дәвалау мөмкинлеге зур. Чаллының онкология диспансерында исә диагностика өчен заманча җиһазлар кулланыла. Чаллы онкология диспансеры шәһәрдәшләргә генә түгел, Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевский, Актаныш һәм Алабуга районнары халкына да хезмәт күрсәтә. Күкрәк бизендә яман шишне ачыклау өчен рентген маммографы кулланыла. Әлеге тикшерүне 40 яшьтән соң табиб күрсәтмәсе буенча үтәләр. Федераль программа нигезендә күрше районнарга аның мобиль формасы чыгарыла. Молочная железа распластывается и уменьшается
толщине, да, и за счет этого рентгеновские лучи проникают во все отделы. Узган ел Чаллыда 2000 кешегә яман шиш диагнозы куелган. Бер кешедә берничә төрле авыру булырга мөмкин. Исемлектә беренче урында юан һәм туры чәкрага. Бу барлык очракларның 13% тәшкил итә. Авырларның 11% күкрәк һәм тире яман шишенә туры килә. В нашем диспансере за Диспансерда яман шиш авырларын ачыклауда иң заманча диагностика сулары кулланыла. новые для города. Чаллыда даими рәвештә пациент мәктәбе дип аталучы мәгълүмат курслары оештырыла. Аның чираттагысы үзәк китапханәдә 29 февральдә үтәчәк. Лесенханова, Рим Алексеева, Алексей Иванов, яңалыклар. Урта һөнәри уку йортларын кызыл дипломга тәмамлаучылар вузга кергәндә өстәмә баллар алачак. Әлегәчә бу исәпкә алынмады. Ә шул ук вакытта мәктәпне яхшы билгеләргә тәмамлау турындагы аттестат югары уку йортына кергәндә өстенлекләр бирде. Бу гадел түгел. Россия студентлары хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Артем Хромов шундый фикердә. Аның бу теләге түрәләр тарафыннан да хупланды һәм вузга кабул итүнең яңа кагыйдәләрендә чагылыш тапты дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Сәләмәт булсаң, уңышка ирешәсең. Бүген Кама гуманитар техник көллиятендә шундый шигар астында очрашу узды. Ул Республика кадрлар резервы проекты кысаларында оештырылды. Сегодня мы поговорим о здоровье, о здоровом образе жизни. Сәләмәт яшәү рәвеше турында сөйләшүне викторинадан башладылар. Кама гуманитар техник көллияты студентлары 2 командага бүленде. Бер команда начар, икенчеләре файдалы гадәтләрне атады. Закаливание, свежий воздух, прогулки, бани и походы. Студент алдында кунаклар чыгыш ясады. Айнык җәмгыять вәкиле Андрей Аудашев начар гадәтләргә бала чактан ук нигез салына ди. Бала бәмстәле артына утырган көннән башлап. Очрашуда катнашкан шәһәр советы депутаты яңалыклар тапшыру алып баручысы Рузил Мингалимов яшь буынга сәламәт яшәү рәвеше турында сөйләү мөһим дип ассызыклый. Сәламәттән дә сәламәт акыл диләр. Шуңа күрә яшәргә бүген менә сәламәтлек турында сөйләү ул кирәк дип уйлыйм. Сәламәт үскән балалар, алар безнең киләчәк һәм алар көчле булачаклар. Очрашуда наркотикларсыз дөнья фонды вәкиле Евгения Машкова да булды. Ул яшьләр арасында профилактик чаралар уздыру белән шөгыльләнә. Наша задача не лечить наркоманов, а предупреждать таких, как вы, чтобы они просто не начинали. Шамил Билалов Кама гуманитар техник көллиятен тәмамлаган. Ул 10 ел дәвамында карате белән шөгыльләнә. Студентларга да спорт белән шөгыльләнергә киңәш итә. Көллиятта укучылар физик яктан сәламәт булырга тырышабыз ди. Әлбәттә, мин иптәшләр белән кыш көне сноуборд шуарга барабыз. Чаналарда шуабыз, чаңгы, шулай ук җәй көннәрендә велосипедта йөрибез, совхозда йөрибез. Я занимаюсь спортом почти ежедневно. Мин спорт белән шөгыльләнәм, туклануга зур игътибар бирәм, тәмәке тартмыйм, башкаларга да мондый кагыйдәләрне үтәргә киңәш итәм. Очрашу азагында һәркемгә китаплар һәм мәгълүмат кагызлары тараттылар. Сәламәт яшәү рәвешен башларга тагын бер этәргеч булсын өчен. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Студентлар Чаллы ТВ редакциясында эшләргә тели. Ярчаллы дәүләт педагогия университетында белем алучы яшьләр медиа үзәк булдырган. Тадам эфирында күрсәтелә торган яңалыклар күбрәк вуз тормышы, шәһәрдә яшьләр арасында уздырылучы чаралар турында. Студентлар телевидениесе яшьләр өчен яхшы тәҗрибә туплау чарасы. Бүген алар безнең редакциягә экскурсияга килде. Журналистлар белән танышты, оператор һәм монтажерларның эшен күзәтте. Бүген мин белдем, ничек яңалыклар программасын ясыйлар, ничек монда эшлиләр. Һәм без бүген аңладык, инде безнең медицинада проблемалар бар. Без тырышырбыз яхшырак эшләргә. Бүген Чаллыда Созвездие йолдызлык 2016 фестиваленең зона туры башланып китте. Шатлык яшьләр үзәгенә бию һәм нәфис сүз номинациялары осталары килде. Барлыгы 1000-нән артык бала. Аларның йолдыз буласы килә. Кырмыска оясын хәтерләтүче шатлык яшьләр үзәгенә 2000-гә якын кеше җыелды. Бүген биредә республика күләм уздырылучы Созвездие йолдызлык 2016 телевизион эстрада сәнгате фестиваленең сайлап алу турлары башланды. Сәхнәгә чыгар алдыннан күпләр репетиция ясый. Беренче тапкыр катнашучыларның йөзләрендә зур дулкынлану. Без бу фестивальдә беренче тапкыр. Шуның без 2нче гимназия мәктәбеннән килдек. Шуңа күрә матур костюмнар тектердек. Иҗади ярышка бүген бию һәм нәфис сүз номинациялары осталары килгән. Фестивальдә 5 яшьтән 21 яшькә кадәр булган иҗат сөючеләр катнаша. Раз, два, три, четыре, улыбаемся. Раз, два, три, четыре, раз.
У нас дети собраны с разных школ. Безнең балалар төрле мәктәпләрдән җыелган. Хәзерге вакытта Карандашлар исемле ансамбльдә балалар бакчасы балалары. Без ел сайын катнашабыз. Гадәттә күп төркем була. Бүген 9 төркем алып килдек. Барлыгы 1242 бала катнаша. Бүген хореография һәм конференц номинациялары үтәчәк. Балалар бик күп, бөтенесе дә мотор, бөтенесе дә сәләтле. Тавышлырак, барыбер күңелле, борчылалар. Борчылсалар да үзләрен улларча тоталар. Менә түземсезлек белән көткән минутлар. Бәйгене Болыткай биюе ачып җибәрде. Жюри составына шәһәрнең танылган бию укытучылары, режиссерлар, атказанган мәдәният хезмәткәрләре чакырылган. Хәтта Шатлык яшьләр үзәгенең элеккеге директоры Әнүзә Еремина әлеге бәйгегә Швециядән кайткан. Бик матур коллективлар күрдем әле, бик исләрем китте. Ул костюмнар матур, ул үзләре әзерләнгән, яхшы әзерләнгән. Җитәкчеләр мин әле онытмаган элеккеге җитәкчеләр, алар көчле коллективлар әзерләгәннәр. Мин бик шатмын шул чаклыгы. Безнең шаллы эшли. Иртәгә бәйге җыр һәм җыр ансамбльләре арасында уздырылачак. Төбәк туры 9 һәм 10 мартта КамАЗ мәдәният сараенда була. 11 мартта Казанда гала-концерт. Бүген бездә зур бәйге. Биючеләр ярыша. Сез дә безне күрәсездер. Карап торыгыз. Әйдә. Илсөя Валиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Алдагы хәбәребез драматургия белән кызыксынучылар өчен яңа татар пьесасы конкурсы игълан ителде. Текстларны экраннарда күрсәтелгән адрес буенча җибәрергә мөмкин. Бәйге Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Галиаскар Камал исемендәге Дәүләт академия театры тарафыннан 11 мәртәбә уздырыла. Конкурска пьесалар 2016 елның 1 ноябренә кадәр кабул ителә. Җиңүче авторларның исемнәрен 22 декабрьдә игълан итәчәкләр. 3 җиңүчегә акчалата премия тапшырыла. Конкурсның жюри составында сәнгать белгечләре, тәнкыйтьчеләр, режиссерлар, абруйлы язучылар һәм журналистлар булачак. Чаллыда ел хатын, кызын һәм ир-атын сайладылар. Энергетик мәдәният сараенда бәйгенең зона туры үтте. Жюри 19 катнашучы арасыннан 10 шәһәрдәшебезне сайлап алды. Алар республика бәйгесендә кешеләрен сынаячак. Алло, мне ваша помощь нужна. Җитди җитәкче ханымнар, сабыр укытучылар һәм табиблар. Алар бер көнгә барысы да үз һөнәрләре турында онытып торды. Бүген алар барысы да сәхнәдә. Ел хатын-кызы бәйгесе республикабызда узак еллар дәвамында оештырыла. Аны үткәрүдә Татарстан хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы башлап йөри. Эта волна действительно набирает силы. Бәйгедә катнашырга теләк белдерүчеләр саны елдан-ел арта. Анда шәһәр тормышына үзләреннән зур өлеш кертүче ир-атлар һәм хатын-кызлар ярыша. Ир-атлардан башка бу бәйге гел башкача булыр иде, ди анда катнашучы ханымнар. Бу җиңүгә бер этәргеч тә булып тора. Көчле затларның күбесе өчен исә хатын-кызлар арасында булу гадәти күренеш. Я работаю вообще в коллективе специфическом. Мин картиналар галереясында эшлим. Анда нигездә хатын-кызлар хезмәт куя. Димәк, мин коллективым данында яклыйм. Айдар Сафаргалин зона турында җиңүчеләрнең берсе. Ул Тизби идарә итү университетында эшли. Бәйгедә беренче тапкыр катнашуы. Безнең шәһәребезнең ир атларына, ир затларына әйтәсем килә, бу бәйгедә катнашыгыз. Шул хәтле матур, көчле бәйге. Безнең егетләребез, ир-атларыбыз бу сәхнәдә басып торырга, алар бик күп. Шуңа күрә әле киләчәктә шәһәребезгә, барлык шәһәребезгә таныш кешеләрне бу сәхнәдә күрербез дип ышанып калам. Хәзер Айдар һәм тагын 9 шәһәрдәшебез республика бәйгесендә катнашачак. Ул 4 мартта Казанда була. Лесен Ханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге көн менә шундый яңалыклар алып килде. Чаллы яңалыклары белән сез шулай ук безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте челтәрендә рәсми төркемебездә таныша аласыз. Ә мин сезнең белән саубулашам, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.